Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-Сызыкча-TV.ру сайтында. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Вагаз телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Bir остаз шәкертләреннән: "Сөекле шәкертләрем, ничек уйлыйсыз, Аллаһы Тәгалә кешене бу дөньяга ни өчен яраткан?" дип сорады. Шәкертләрнең берсе Аллаһның рәхмәтен һәм ризалыгын алыр өчен дип җавап бирде. Икенчесе исә гыйбадәт өчен яратылдык дип җавап кайтарды, ә өченчесе изгелекләр эшләр өчен дип. Бүгенге конкурсантыбыз Апанай мәчете имам-хатибы Нияз хәзрәт Сабиров та вәгазы белән шушы сорауга җавап бирә. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә барыбызга да үзенең шиксез сәламен, рәхмәтен һәм бәрәкәтен ирештирсә иде. Бу дөньяда һәр кеше бәхеткә омтыла, бәхетле булырга тели. Нәрсә соң ул бәхет? Бәхет ул тулы канәгатьлек хисе. Бәхет ике төрле була. Вакытлыча бәхет һәм мәңгелек бәхет. Вакытлыча бәхет матди, вакытлыча булган ниъмәтләр белән бәйле. Мәңгелек бәхет ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы, шиксез рәхмәте. Мәңгелек бәхеткә, ягъни Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешер өчен безгә Раббыбыз Аллаһка ышанырга һәм аңа гыйбадәт кылып яшәргә кирәк. Галимнәребез аңлатуынча, Аллаһ Тәгаләнең шиксез рәхмәте, ризалыгы 4 әйбер белән бәйле, 4 фактор белән. Беренчесе вакыт, икенчесе урын, өченчесе гамәл һәм дүртенчесе күңел. Беренче фактор вакыт. Аллаһ Тәгалә үзенең улуг рәхмәтен махсус вакытларда ирештирә. Нинди вакытларда? Рамазан айында, изге җомга көнендә, Кадыр кичәсендә, Барат кичәсендә, ягъни изге айларда һәм изге кичәләрдә Аллаһ Тәгаләнең улуг рәхмәте ирешә. Икенче фактор Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, ризалыгы белән бәйле булган икенче фактор ул урын. Аллаһ Тәгалә кайбер урыннарда үзенең улуг рәхмәтен чагылдыра. Мәсәлән, мәчет. Мәчет изге урын, Аллаһ Тәгаләнең йорты. Ягъни мәчеттә без Аллаһка гыйбадәт кылып, аңа дуа кылып, шиксез бәхеткә ирешә алабыз. Өченче фактор Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән бәйле. Өченче фактор ул гамәл. Аллаһ Тәгалә кайбер гамәлләрне ярата, кайбер гамәлләрдән разый, ә кайбер гамәлләрне Аллаһ яратмый. Шәригать буенча кешенең гамәлләре 8 төргә бүленә. Фарыз, ваҗиб, сөннәт, мустахаб, мубах, макрух, харам, муфсид. Әгәр без фарыз, ваҗиб, сөннәт, мустахаб гамәлләрне кылсак, без һичшиксез Аллаһ Тәгаләнең улуг рәхмәтенә ирешәбез. Әгәр без макрух, харам, муфсид гамәлләрне кылсак, без Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән ерагаябыз, мәхрүм булабыз. Дүртенче фактор ул күңел. Аллаһ Тәгалә һәр вакыт күңелгә игътибар итә. Аллаһ Тәгалә күңелгә карый. Һәм бар шундый кыллар, Аллаһ Тәгаләнең сөекле кыллары бар, аларның күңелләре рухи байлыкка ия. Аллаһ Тәгалә аларның күңелләрен байытты, иман байлыгы, ислам байлыгы белән байытты, һәм алар шушы байлыкны башкаларга җиткерергә тырышалар. Безгә шундый байлыкка ия булган галимнәргә иярергә кирәк. Аларны яратырга, аларны хөрмәт итәргә кирәк. Әгәр без рухи байлыкка ия булган галимнәрне, изге кылларны, изге мөселманнарны хөрмәт итсәк, аларга иярсәк, алардан үрнәк алсак, Аллаһ Тәгалә безнең күңелләребезгә дә игътибар итәчәк һәм безнең күңелләребез дә сафланачак, нурланачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйткән: "Аль-уламау варататул анбия." Галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары булып тора. Ягъни чын галимнәр, рухи байлыкка ия булган галимнәр пәйгамбәрләрдән калган рухи
мираска ия булучылар. Шуңа күрә шундый галимнәрне без белергә һәм алырга ияргә тиешбез. Демәк, мөхтәрәм җәмәгать, безгә шушы 4 факторны яхшы белергә һәм кулланырга кирәк. Вакыт, урын, гамәл һәм күңел. Аллаһ Тәгалә барыбызны да рәхмәтеннән аермаса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әдәм баласы бу дөньяга туганнан соң үзенә бер сорау бирергә тиеш. Мин дөньяга ни өчен яратылдым һәм ни өчен яшим? Хакыйкатьтә бу сорауга җавап тапкан кешенең генә тормышы матур, күңелле һәм бәхет ичендә уза. Шуның белән чыгарылышыбыз тәмам. Җомга көнебез мөбарәк булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.